Уникс концертлар залында бүген биредә зур бер концерт була. Әлеге концерт кемнеке дип сорасагыз, ул үзе җырчы түгел, ләкин ансыз бөтен татар эстрадасы туктап калырга мөмкин. Иҗади һәм тугры кеше, үзенең эшенә тугры кеше. Аның белән бер утыруда бер альбом язып чыгарга була. Бик рәхәт кеше ул, бик җиңел кеше. Ул бит инде бер үзе кая өлгерә бетсен. Аны да аңлап була, аны да аңларга тиештә инде без. Юк дия белми, аның да гадәте юк. Просто өлгерә бетми. Но иң беренче мин дә бик озак көттем. Сүзем композитор, саунд продюсер, инде гади тел белән әйтсәк, аранжировщик Марат Мухин турында. Без инде бүген әлеге концертта булачакбыз һәм инде артистлар белән сөйләшербез, шулай ук биредәге атмосфераны сезгә җиткерәчәкбез. Сөз уңайыннан безнең влогның да Илгизе влогының да башындагы музыканың аранжировкасын Марат Мухин эшләгән. Артистлар Уникс концертлар залына инде җыела башлады. Безнең менә беренче күргән кешебез ул Раис Фасыйхов булды. Сезнең ничәнче iPhone? Бума. Yani бүләгетләр менә белмәдем, исемендә iPhone мыны юк? Жюрейтик буласы дип шулай. Белмим, шунда белмим. Димәк, дусларың күп булсын һәм яхшы булсын. Менә күрәсең, Фирус Тагын бер кунак. Менә Фирус Кахиров бүгенге көндә аның кич белән опера, Сөйбикә операсына җырлыйсы бар, әмма ул Маратны хөрмәт итеп һәм киләсе хезмәттәшлеккә ышанып, Алла кушса. Шуңа ни буларак, аванс буларак килеп, мында да җырлап китә. Менә шуның буларак килеп. Марат, шундай ул башкортлар ди. Марат, моннан соңда. Инде Марат Мухинның концерты булгач, Марат турында бераз сөйләшеп алу дөрес булыр. Ну без 2006-2005 елдан бирле хезмәттәшлек итәбез аның белән. Ну мин сер итеп әйтәм, Марат белән ничә ел эшләсәк тә аның игътибарын һәм аның вакытын җәлеп итү өчен менә минем үз гомеремдә кызлар артыннан да алай ухаживать итәм. Кешеләр әле инде акча биреп эшләтергә әзерләр аңа, ләкин ул чын иҗат кешесе ул әле барыбер кешегә карый ничектер үзенчәлекле карый бугай ул. Аңа бетерә алмыйбыз аны даже. Сез исәнмесез? Сәлам әйтегез. Исәнмеләре bir şarj sportiflar. Рифат Зарипов белән дә соңрак сөйләшербез. Рифат Зарипович Сөйләшсә. Сөйләшәме? Әйе. Алтын спортивкалар киеп килгән аңа. Карагыз. Рая Забинның кигән спортивкасы кешеләгән югаш утырды да миңа бүләк. Гөлназ Сафарова безнең яныбызда. Исәнмесез? Гөлназ, шундый сораудан башлыйк әле. Бүгенге концертны Якка басаласың? Минем рабочий сторона? Юк, алып баручы буларак, мин бит күбрәк шундый дәүләт чаралары алып барам. Кагыйдә буларак алып баручы сул яктан басып торырга тиеш, аны кремишлар күнеккән. Бүгенге концертны алып барырга Марат сине үзе сорадымы? Әйе. Туганы булган? Юк, туганы булганга түгел, Маратка үзенең иҗат югары дәрәҗәдә күрсәтергә кирәк, шулай бит. Мин моны профессиональ дәрәҗәдә ачып бирә алам. Аны ачу кирәк бит әле концертта. Концерт алып бару бер нәрсә, аны шушы алып бару дәвамында ачышан күрә Марат миңа бу эшне ышанып тапшыргандыр дип белмәм. Әгәр дә мин анда начар сценарист булсам, яисә начар алып баручы булсам, туган булуга карап тормас иде дип уйлыйм. Һәм менә бит инде шул безнең эстрадада да, рус эстрадасында да ниндидер трендлар бар. Мәсәлән, рус эстрадасында хәзер күп кенә танылган кешеләр, алар җырчы түгел, ләкин алар җырлый башладылар. Киләчәктә без Гөлназ Сафаровадан ниндидер җырлар ишетмәячәкбезме? Синең янда җитлектә мин синсез очар кош икән. Өметемне канат итеп кайтмаска дип китәм. Җырлау буенча мин гел әйтә килдем, мин җырлыйсым килми, мин гомумән җыр белән дуста түгел, миңа кызык түгел дип. Ләкин менә эстрадага мине этәргән кеше, мине чыгарган кеше миңа бу идеяны әйтеп, һаман эзгә тамызып маташа, әлегә мин юк дим. Ләкин белем киләчәктә мин бер нәрсәне әйтергә ярамый бит, юк дип, шуңа. Кем белә дип әйтәсез? Бәлки ул.
Марат Мухин көйіне язылған жырлар һәм Марат Мухин аранжировка ясаган жырларны жырлыйлар безнең җырчылар. Герой вечера дип әйтергә кирәк, русча әйткәндә Марат Мухинны Героебыз. ниһаять тоттык. Белмәгәннәр белсен, Марат әле безнең консерватория бетергән кеше. Ләкин син музыка язмыйсың, күбрәк аранжировка өлкәсенә кирип киткәнсең. Ничек булды бу? Хәзер шул эстрадага кирип киттем. Шуны әйткәндә минем үземдә шундый теләк бар именно эстрадный сферада эшләргә, җырлар иҗат итәргә, аранжировкалар язып, студияда эшләп, Димәк, бу өлкәгә кирип китүең күңел кушуу белән бәйле. Шулайрак инде. Сам продюсер кем ул? Ул продюсер түгел. Вот күп кенә кеше бутый. Продюсер һәм саунд продюсер дигән. Продюсер это человек, который продает продукт. А саунд продюсер ул человек, формирующий музыкальный имидж исполнителя. Артист. Шундый сүзләр йөри, имеш кайбер артистлар сиңа 2 ел кирип китәлмиләр. Син аларны ничек сайлыйсың һәм сиңа ничек эләгеп була? Ну, андый хәл булгалы инде кайчакта. Шуннан да ул дөрес инде. Мин теге бер генә, минем теге инде команда юк, мин бөтен эшне үзем эшлим. Ул мәсәлән зур балык тоткан белән бер тешле. Аның прикормкалары да үзенчәлекле, аның погодасына карарга кирәк. Әйе. Һәм осталык та кирәк. Места Виталий Девизов тәле бар. Сер булып калсын. Кем әйтте аңа? Мин эләгән бит. Маратка эләгү сыры шундыйрак. Теге машина времени изобретать итәсез. Бер 15 ел артка барасыз һәм менә шунда алдан ук белә торып Маратның нинди йолдыз булачагын менә шунда эләгергә тырышасыз. Беркемә дә юк эшләмибез дип әйтә алмыйм, чөнки аның күңеле андый түгел. Ярый хатын-кыз булып тумаган әле. Быел әле Марат Мухиннан бер генә аранжировка алып булды. Ансы да концерт булмаса алып булмаган булыр. Апрель айынан бирле мин һаман җыр яздыра алмыйм. Әмма дә ләкин гел язып торырга кирәк, гел үзең турында әйтергә кирәк, монда искә төшеп кирәк. Сөйләшкәч тә менә, әйдә, абитта күршәбез, абитта дип өметләнеп көтеп торасың, ул юк, бүтән артистлар белән сөйләп булырга мөмкин, чөнки алданрак иртән үк килеп Марат тотып алырга мөмкиндер. Шунысы яхшы. Марат миңа ул гелне. Рәхимет дип кенә тора. Үзен тапшыруга көй яздыручы, музыка язучы шигатсына кертеп җибәрә, име? Менә кем гаепле, кем гаепле. Ә менә хәзер нинди тренд татар эстрадасында? Мәсәлән, җырчылар сиңа киләләр дә, миңа мондый җыр кирәк дип әйтәләрме? Мин кайчакта үзем дә шаккатам. Теге әллә инде җырлар хитка әйләнә. Ни өчен үзем дә белмим. Тренд дигән әйбер белмим. Бардыр ул, юк микән, мин үземнекен эшлим, главное, үземнекен беләм. Бар ниндидер теге стильләр, трендлар, которые вот актуальны и мин аны беләм. Вот шундый стильдә ясасаң, это сработает. Ярар, уңышлар телибез сиңа бүген һәм киләчәк иҗатыңда. Рәхмәт. Марат Мухин. Всем пока. Тышта буран булса булсын, өйдә буран булмасын. Инде кем минем янымда басып торган аңлагансыздыр, танығансыздыр. Шундый зур бәйрәмгә килдек. Бу бәйрәм инде минем өчен бигрәк тә дулкынландыргыч, чөнки иң беренче булып мин җырладым Марат Мухинның җырын. Иң беренче аның хите тәрәзәмне боз каплады. Кая югалдыгыз бу елларда? Бик күренмәдегез. Бәби табып кызымны үстереп яттым бит әле. Кызны үстерү бит аны бик авыр. Кирәк эш. Теге калдырып җып китеп булмый, кичкенә бит. Аннан соң кыз бала бераз өйдә утырып торырга туры килде. Менә хәзер ул мине җибәрә. Бар җырлап кайтан иде. Сорауны еш бирәләрдер. Соңгы елларда кая югалдыгыз? Соңгы елларда яшьлек батырым түгел, гаилә, балалар. Алар кичкенә вакытны ничектер мин үземне тулысынча аларга багышладым. Шуңа күрә җыр, әлбәттә җырлар яздырылды, ләкин концерт эшчәнлеге бераз тукталып торды. Менә хәзер ул 1-нче класска китте, кызым садикка. Әкрен-әкрен генә ала берсә, җырлар да концертларда булыр. Укытам.
Кайда Шуңа укытасыз? істеп, Мәдәния һәм сәнгать институтында. Музыкага. Җырга. Халыкчан җырлауның нигезләрен. Концертның беренче өлеше тәмам. Хәзер икенче өлеше башланып китәчәк. Марат Мухин утыра монда. Ә менә тәнәфис вакытында артистлар әлбәттә инде фотога төшәләр. Instagram'dan кирип карарсыз. Позлыйлар, үз номерларын кабатлыйлар. Әлеге минутта. Менә шушы номер берничә минуттан сәхнәгә чыгачак. Булат Нигъмәтуллин күрәсезме яңа образда? Турында сөйләгән. Аның хәзер яңа стиль. Шәп җырлар. Әйе. Яңа концерт программасын эшлибез. Һәм озакламый тамашачыларга күрсәтәчәкбез. Ә шулай да сезнең арада бармы шундай дусларча гына конкуренция? Конкуренция ул булырга тиеш. Мин ул хәтта конкуренцияны булдырырга тырышам. Чөнки бер-беребезнең теге күтләрен күтелеп торабыз без. Күбрәк. Тыгдык вперед. Һәм дә Айгөл Ракимова нишләргә белми йөри. Исәнмесез? Привет. Нинди яңалыклар? Нинди яңалыкларды эшлибез, яңа сезон, эркен ниндидер концертлар. Күптән түгел Кытайда ял итеп кайттың, ялгышмасам, шулай бит? Әйе. Кытайның башкаласын әйтә әле безгә? Башкаласында булмадым мин, шуңа күрә әйтә алмыйм. Пекин, бәлки Шанхай, аларның Пекин. Географияда ничәле иде синең? Дүртле иде, без Кытайны теге не изучали дип әйтәсе килә. Менә Маратка эләгер өчен нишләргә кирәк? Чөнки бөтен артистның эләгә алмый. Әйе, эләгә алмый, без артистлар арасында да чирата торабыз. Марат Мухинга эләксәгез, бетте. Демәк, сезнең әйбәт җыр килеп чыга. Һәм шулай ук синең сторисыңда күптән түгел генә мин иреннәремне кабарттым дип әйттегез. Шул иреннәрең белән безнең караучыларга воздушный поцелуй җибәр әле. Рәхмәт дип. Татарстанда аранжировщиклар, сон продюсер дефицит нәрсә, шуңа күрә. Мынада исәнлек телим, саулык телим. Ул елына бер ясасын, берле булсын, беренче урында торсын, тамашачы тыңласын. Уны да ясарга була, тамашачы унысын да тыңламаска мөмкин. Ә яңа сезонда нәрсә белән шаккаттырасыз? Быел инде яңа җырларым шактый күп, һәм аларның 90% хит дисәм дә мин ялгышмыйм. Шуңа күрә былтыр бит инде кино күрсәткәнем, ә быел минем күбрәк җырларга, шаяруларга акцент ясасы килә. Чөнки бер тамашачы мине көтә. Ә бу образ яңамы? Нинди образ? Менә бу бүгенге образ. Яңа сезонга бит инде бер качанда бизәнеп чәч буяп, теге зәңгәрләр кебек йөргәнем юк. Һәр вакытта чын ират кебек минем ак күлмәк, кара чалбар, иратча киенәм. Но шул вакытта модасында кыстырып алам. Мин сезне просто люблю и все. Марат белән якынча ничә җырыгыз бар? Бергә эшләнгән. Беләсеңме, санаган юк. Аның ул язган җыр репертуарында әлегә юк. Менә бу концертка да өлгертә алмады, кызганычка каршы. Тик ул ясаган аранжировкалар бик күп. Хәзер санап әйтә алмыйм күпме икәнен. Бик якын аралашабыз. Бик иҗатташ дуслар дип әйтәсем килә. Ә менә бер ара шундый сүзләр чыгып алды. Имеш Лилия Хайруллина белән Марат Мухин арасында иҗатташ дуслык кына түгел дигән. Беләсеңме, фотографияларны күбрәк чыгара торсаң интернетка, шул бер кешеләр белән әлбәттә инде ниндидер шик туа. Һәм шуңа күрә миңа инде язучылар да булды, Маратка да язучылар булды сорап. Без берни дә әйтмәдек. Сез җавап бирмәдек. Менә ничек дип уйлыйсыз үзегез?
Мухаммад Зариповның алтынлы спортивкасын якыннанрак карарга дип аның янына килдек. Син аны аңлат, менә аны кеше аңламаска мөмкин, ник моны кил икән дип. Һәрбер артистның үзенең лейблы бар бит. Фирдусның да, Грейның да, Шатта Фатулның да. Менә мин дә гел скелет дип көләләр, менә мин дә үземә лейбл ясаттым әле. Шул гына. Шуны аңлата бай. Шуны аңлата бай. 48 кило дип. Сөяккә тисәң, буласың. 48 кило дип концерт куеп йөридегез. Элегрәк хәзер арттыгызмы инде? Ул инде студент вакытларда, ябык вакытлар хәзер бит инде тазардык. 48-дә 700 грамм. Артык 56 кило, 57 кило. Daha җитеп барам бит. 10 кило өстәлгән. Сез юморизмы күбрәк җырчымы? Мин күбрәк юморист, күбрәк җырчы. Икесендә. Икесе күбрәк. Бер сорада биреп булмый. Була нишә булмасын бирәле, бер сорау бир кайтабы. Инде җырчылыйсыз бүген. Татарча. Исеме? Исеме? Хәзер әйтәм, 2 минут кына дип атала һәм үземнеке бөтенләйгә. Буларның икесендә Марат Мухин эшләде. Бөтенесендә Марат Мухин эшли. Бөтенесендә, почти бөтенесендә 80% Марат Мухин эшли. Яңа сезонда нәрсә белән Яңа шаккаттырабыз? сезонда яңа концертлар шаккаттырам. Яңа концертта нәрсә була? Яңа җырлар була, яңа мәзәкләр була. Киләле бер утырган. Билет алып килсәң, әйме керү бушка була. Рәхмәт. Хатын-кызлар экраннар янына якынрак килсәгез була. Әнвәр абый йокы килмиме? Чөнки башкортча бит инде хәзер саат 9. Ну, 9 без бит соң ятабыз. Мин өйрәндем дине мондагы вакытка. Менә Марат Мухинга кайбер артистлар әйтә, икешәр ел эләгә алмыйбыз диләр. Сез анда бик еш буласыз. Шуның сирен әйтегез әле. Әллә инде, ну, белмәймез. Ну, иң беренче мин дә бик озак көттем. Моны кочакламай яратмыйчаны, без ул где-то бер ел ярым, 2 ел булмаса эшләнде. Озак булды. Яңа сезонда нәрсәләр белән шаккаттырасыз? Кешегә нәрсә кирәкми, аларга чын күңелдән җырларга кирәк. Тавышның да диапазонын күрсәтергә түгел, нәрсә просто кешенең хәленә кереп, аларны аңлап, аларга җиткерә торган җыр кирәк. Әнвәр Нургалиевның фирменный хәрәкәтләрен Блюдосы эшләп күрсәтегез әле безгә. Анҗигә, үзем дә онтам. Сез аны махсус өйрәндегезме, или ул ничек барлыкка килде? Мин аның беренче мәртә ничек эшләгәнен онытып бит. Беренчесе бит булайрак яның, булайрак иде бит. Шуннан булай китте шуннан. Бу ел нәрсә булыр белмим, анысы сер инде.